Эфирда хабарлар шығарылышы есенімсіз. Студияда Оделия Бурханова. Бүгінгі программада. Район басмаларына ташламалы бәйеден yazылып қалығыз. Я рыбачил, сетями вину признаю. Больше повторяться не будет. Зей сулықларында законсыз балық тұту шырақлары бар. Память о Сергею Анатольевичу будет жить в наших сердцах вечно. Зейлелер махсус харби операцияда халак болған Сергей Кириллов белән хушлаштылар. 30 сентябрьдә зейлелер махсус харби операция зонасында халак болған Сергей Кириллов белән хушлаштылар. Соңгы юлга озату мәрәсименнән безнең репортаж. Зейдә махсус харби операция зонасында халак болған рядовой Сергей Кириллов белән хушлаштылар. Озатырга мәрхүмнең якыннары күп кенә зейлелер килгән. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасының мәдәни мирас объектларын саклау комитеты җитәкчесе урынбасары Марсель Валиуллин аның гаиләсенең якыннарының кайгысын уртаклаштылар. От себя лично, от всех заинцев, выражаю искренние соболезнования в связи с тяжелой утратой. Память о Сергею Анатольевичу будет жить в наших сердцах вечно. Сергей Кириллов 93-95 елларда армия сафларында хезмәт итә. Узган елның октябрендә өлешчә мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Тик 20 сентябрьдә Луганск һәм Донецк халык республикалары территориясендә хәрби бурычын үтәгәндә халак була. Сергей Кирилловка 47 яшь иде. Аның тормыш иптәше 2 улы калды. Ул үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Хушлашу митинги чәчәкләр салу белән тәмамланды. Ул Зейнең Яңа шәһәр бистәсе зиратында җирләнде. Аделия Бурханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Татарстан биоресурслар буенча дәүләт комитетының Зей бүлеге табигатькә чыгып, еш кына аучыларны, балыкчыларны тикшерә. Максатлары законсыз ауны кисәтү. Рейдлар барышында быел район сулыкларына 10 ятмә салу бер ау очрагы ачыкланды. Безнең төшерү төркеме дә тикшерүләрнең берсендә булды. Мы сами следим на наших, значит, прудах, водоемах, чтобы не было нарушений. Биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре еш кына браконьерлыкны кисәтү буенча рейдка чыга. Кармак белән тотучы балыкчыларны яр буенда көндез очратырга мөмкин. Ә менә ятмә салучылары караңгы төшкәнне көтә. Тикшерүчеләр иртәнге сәгатьләрдә Баграш сулыгы яр буенда номерсыз машинага тап булалар. Хәлне ачыклау өчен тиз арада 112 номерына шалтыратып тиешле хезмәтләрне чакыралар. Ул вакытта ярның теге ягыннан ятмә салучы да килеп җитә. Снимай сюда. Вы что делаете на этом пруду? На рыбалку приехал. С чем приехал на рыбалку? Удочкой. Сораштыра башлагач дөреслекне яшерә, балыкны кармак белән тотарга килдем ди. Тик капчыктагы ятмә һәм балыклар ялганларга бирми. Тикшерә торгач акамур белән толстолобиклар табыла. Тиз арада полиция хезмәткәрләре тикшерүчеләрдә килеп җитә. Һәр мәгълүмат эчке эшләр бүлегенә тапшырыла. Категорически запрещено орудие лова, сети и другие виды. Безнең кармак. Менә шул кармак белән тоталар, үзләренә киләләр, үзләренә урыннарына киткәндә чист тартып китәргә кирәк. Противопожарный әле безнең безопасность һаман сыймайтымы корылык. Балыкчы үз гаебен таный, законсыз балык тоту буенча әлеге гражданинга карата җинаять эше ачыла. Аделия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Больше повторяться не будет. Авыл җирлекләрендә юл мәсьәләсе һәр вакыт беренче урында тора. Бу көннәрдә сәвәлилеләрнең зур хыялы тормышка ашты. Биредә авылга илтүче юлны яңарттылар. Сәвәлей авылы тирәсендә техника гөрелтүсе юлчылар эшли, авылга керү өлешендә асфальт өслүкне яңарталар. Юл салу эше республика программасы буенча алып барыла. Автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре үз эшен җаваплы һәм сыйфатлы башкара. На данном участке дороги было выполнено фрезерование асфальтобетонной смеси, километр 907. Потом подготовка основания, выборочно была замена основания. Далее подготовка укладки, и на данный момент производится укладка асфальтобетонной смеси марки B2 толщиной 5 см.
Юлның озынлыгы 2 километрга якын. Әле кичә генә бу юл чокыр-чакырлы булса, бүген инде тигез асфальт түшәлгән. Юлны яңартуны авыл халкы берничә ел көтте. Начар юлдан шоферлар да, җәяүлеләр дә зарланды. Шулай ук районның Корман, Төги һәм Гүлкин авылларында да юллар ремонтлана. Россия яшүсмерләр оешмасы алдынгылар хәрәкәте сәләтле балаларны берләштерә. Шундый малай кызларны барлау максаты белән алар Татарстан буйлап сәяхәткә чыктылар. Узган атнада безнең районда да булып киттеләр. Зәйгә алдынгылар хәрәкәте автобус туры килде. Ул Россиядә актив балалар һәм яшүсмерләрне үзенә туплаган берләшмә. Автобус туры вәкилләре Зәй укучыларын юнәлешләр кызыклы эшчәнлек мөмкинлекләре белән таныштырдылар. Зәйдәге алдынгылар хәрәкәте Наталья Алчыны җитәкли. Яшьләрне район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Әлеге оешманың максаты яшүсмерләргә үзеңне күрсәтү, төрле өлкәләрдә уңышка ирешергә ярдәм итү. Укучылар тиз арада хәрәкәт вәкилләре белән элемтәгә кереп, үзләренә кызыклы булган юнәлешләр турында сораштылар. Бергәләп флешмоб биеделәр. Беренче октябрь кичке сәгать 7:30 Зәйдән Әлмәткә таба хәрәкәт итүче Урал йөк машинасы юлдан борылмакчы була һәм каршы як полосада хәрәкәт итүче транспорт чаралары белән бәрелешә. Datsun автомобиле куркынычсыз тизлекне сайламыйча вакытында туктап кала алмый һәм йөк машинасына килеп бәрелә. Нәтиҗәдә җиңел автомобиль Урал астына керә. Район юхиди бүлеге Рамил Гарифуллин хәбәр итүенчә, Datsun йөртүчесе ашыгыч ярдәм машинасы килеп җиткәнче һәлак булган. Пассажиры Әлмәт дәваханәсенә озатыла. 2 октябрьдән Татарстан басма матбугат чараларына ташламалы бәядән язылу 10 көнлеге башланды. Сез яратып укый торган район газеталарына язылып калырга һәммәгезне дә чакырабыз. Зәйф уклары һәм Новый Зай район газеталарына 2024 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу кампаниясе башланды. Ул 31 декабрьгә кадәр дәвам итә. Бәясе 906 сум 42 тиен. Газета яратучылар өчен сөенеч октябрьнең 2-сеннән 12-сенә кадәр ташламалы бәядән 842 сум 88 тиеннән язылып калырга мөмкин. Моның өчен бары тик почта бүлегенә яки хат ташучыга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сишәмбе чыгарылышын шуның белән төгәллибез. Мин сезнең белән сау буллашам. Исән сау булыгыз.